Исәмсіз эфирда сейшембі күн яңалыклары студияда Роза Хабибулина алға таба төп темалар турында. Бәлі аяк астында 52-нче комплекстагы басуда ачы кыюларга этләр егылып төшә, шәһәрдәшләргә дә куркыныч яный. 17 чакрымлык турбаларга 1 миллиард ярым сум акча тотыла, Чаллыда канализация коллекторы төзекләндерелә. Чаллыда ялган акча кулланучылар активлашты. Алар 1500 сумлык югары сыйфатлы ялган банкнотлар белән кибетләрдә ягулык станцияләрендә түли. 52-нче комплекс артындагы басуда ачы кыюлар куркынычлык тудыра. Шундый зор белән Чаллы ТВ кайнар элемтәсенә шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Канализация люкларының капкачлары булмаганлыктан ачы кыюларга этләрнең дә төшкәне бар. Игътибарсыз шәһәрдәшләргә дә шундый ук куркыныч яный. 52-нче комплекста Мәрьям Файрушина булып кайтты. Виктор Глазунов 52-нче комплекс артында урнашкан басуда эте белән еш йөри. Куркыныч ди ул. Биредә ачык кыюлар күп. Былтыр эте дә шул кыюларның берсенә төшкән. Собака по кличке Найда тоже. Параллельно смотрю, нету. Смотрю, на голова торчит. Я ее взял, за шкварник вытащил. Потом, когда она ногой стянула, то снег туда рухнул. А там, оказывается, глубина метров 5-6 была. Басуда йөргән вакытта без дә 5 ачык кыю санадык. Кайберләре буш, бүтәннәре шу белән тулы. Шәһәрдәшебез әйтүенчә, андый кыюлар басуда дистәгә якын. Хәзер лю капкачының булмаганлыгын үләннәр арасыннан күреп булса, кар яту белән бу мөмкин булмаячак. Әлеге мәсьәлә белән без 22 меңнән артык шәһәр кыюсын карый торган Чилны водоканал оешмасына мөрәҗәгать иттек. Наша организация всегда очень оперативно реагирует на все сообщения об открытых колодцах. Так и в данном случае ваше обращение мы восприняли как сигнал для проверки. И туда, на этот пустырь, выехала бригада, то есть наши отходчики, они проверили, на наших сетях открытых колодцев нет. Автозавод районы торак коммуналь хезмәт һәм төзекләндерү бүлегендә безнең гаризаны шәһәр башкарма комитетына җиткерәбез дип белдерделәр. Канализация люкларының капкачлары булмавы турындагы мәгълүмат әлеге кыюларга хезмәт күрсәтүче оешмаларга барып җитәчәк. Без вакыйгаларның барышын күзәтәчәкбез. Мәрьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Шәһәрдә канализация коллекторын төзекләндерү дәвам итә. Проект Россиянең төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгы ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Бу максатларга 1 миллиард 590 мең сум акча каралган. Барлыгы 17 чакрым турбалар ремонтланачак. Мондый төзекләндерү 2012 елда башкарылган иде. Бу юлы акча күбрәк бирелде. Барлык эшләрне 2019 елның декабрендә төгәлләргә ниятлиләр. Бүгенге көнгә 2 чакрымга якын турбалар төзекләндерелгән. Работы будут продолжаться без остановки на зимний период. Те технологии, которые используются ЗАО ПРИС, они позволяют это делать. Проект мы видели, план работ составлен. Несколько подрядчиков идет даже с опережением графика. Чаллыда ялган акча кулланучылар активлашты. Ялган рубль һәм долларлар кибетләрдә, базарларда, автоягулык станцияләрендә һәм автосалоннарда ачыклана. Узган 2 атнада гына да югары сыйфатлы 10 ялган купюра ачыкланган. Алар арасында 5000 сумлык 6 банкнот, 100 долларлык 2 купюра, шулай ук 1000 сумлык һәм 500 сумлык банкнотлар булган. Эчке эшләр идарәсе белгечләре сүзләренә караганда, иске үрнәктәге банкнот детекторлары Дорс 1000 яки Дорс 1200 детекторлары бу ялган акчаларны танымаган. Кайбер очракларда купюралар 2 кагаздан ябыштырылган һәм аларны чын банкноттан айыруы авыр булган. Ялган акчага тап булган очракта полиция хезмәткәрләре 37 94 06, 37 91 62 һәм 112 телефоннары буенча мөрәҗәгать итүне сорый. Безнең редакциядә экскурсиялар оештырыла. Телевидение һәм радио анда эшләүчеләр белән танышу күпләр өчен кызыклы. Аларны экскурсоводлар түгел, үзебезнең журналистлар һәм алып баручылар үткәрә. 58-нче мәктәп укучылары шушы көннәрдә бездә кунакта булып китте. Чаллы ТВК аръягында иң эре телериза-компанияларның берсе санала. Чаллыда бары тик бездә генә программалар 2 телдә, рус һәм татар телләрендә эфирга чыга. 58-нче мәктәпнең 4-нче сыйныф укучылары телевидение эше белән якыннан танышу мөмкинлегенә ия булды. Алар бары тик хезмәткәрләр генә керү хокукы булган студияларга керде. Сюжетлар, программалар ясалышы белән танышты, техниканы күрде. Балалар өчен экскурсияны танылган журналистлар һәм алып баручылар үткәрде. Кыюраклар үзләрен алып баручы ролендә сынап та карады. Здравствуйте, вы на канале Чилны ТВ. Балалар кадр артында калган мизгелләрне күрделәр, операторлар эше белән якыннан таныштылар. Экскурсия күпләр өчен телевидение дөньясына кызыксыну уятты. Миңа ошады,
ведущийлар, камерлар, студиялар. Манда камера бик күп, микрофонлар бик күп. Миңа манда бик күңелле булды. Яңа музыкаль сәгатебезгә аяк бастык, дуслар. Кояш әле дә елмая. Укучылар күңел радиосы эшчәнлеге белән дә таныштылар. Алар фикеренчә, радио алып баручылары эше дә бик кызыклы. Мондый экскурсиялар безнең телерадио компаниядә даими оештырыла. Лесанханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Нур яшьләр үзәгендә кунаклар дип исемләнгән яңа проект старт алды. Беренче чакырылган кунак Чаллыда туып үскән җырчы һәм актриса Язилә Мөхәммәтова. «Голос» телепроектының икенче сезонында катнашкан кыз үзе һәм иҗади планнары турында сөйләде. Тыңлаучыларның сорауларына җавап бирде. Очрашуда хәбәрчебез Мәрьям Файрушина булып кайтты. Ике 2013 елда Язилә Мөхәммәтова танылган «Голос» телевизион проектында катнаша. Ул Александр Градский төркеменә эләгә. Россиянең халык артисты җырчы кызның сәләтен югары бәяли. Проектта катнашканнан соң урамда таный башладылар. Кешеләр тарафыннан игътибар артты, ди Язилә. Ул инде берничә ел Мәскәүдә яши. ГИТИС Россия театр сәнгате институтының эстрада факультетын тәмамлаган. Я работаю в театре Алексея Рыбникова, также работаю в проектах, цирковых мюзиклах компании «Романов Арена». Живу в Москве, преподаю вокал. Да, но это как бы редко бывает. Если есть возможность, то я в этой стези тоже хочу себя проявлять в дальнейшем. Все больше и больше. Язилә күп вакытын театр эшенә багышлый. Труппа белән ил буйлап гастрольләргә чыга. Туган шәһәрендә әти-әнисе яши. Тик графигы тыгыз булу сәбәпле Чаллыга еш кайта алмый. Шәһәрдәшебез белән очрашуга балалар да, улылар да килгән. Ваша любимая распевка? Очень полезная и очень смешная. И очень щекотно после нее. Киләчәктә Язилә Мөхәммәтова солист җырчы булып үсәргә ниятли. Куелган максатларга ирешергә, кыенлыклардан курыкмаска кирәк, ди ул. Нельзя никогда останавливаться, надо что-то делать и развиваться. Просто брать и делать. Нур яшьләр үзәгендә иҗади очрашулар һәр сишәмбе кичке 6-да булачак. Киләсе кунак Ключ яшьләр театрының сәнгать җитәкчесе. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Чаллыга бөтен Россия ярминкәсе килде. Быел ул 10 еллык юбилейын билгели. Ярминкә шәһәрдәшләрне һәр вакыт товарларның киң ассортименты белән куандыра. Бу юлы шәһәрдәшләрне нинди кызыклы эшләмәләр көтә, алдагы сюжетыбызда карагыз. 24 октябрьда Чаллыда бөтен Россия ярминкәсе ачыла. Павильон Мегастрой гипермаркеты янында Яр-Чаллы проспектында урнашкан. Кунакчыл шәһәргә ярминкә бик теләп килә. Шәһәрдәшләр исә ярминкәне товарлар күплеге, сыйфаты һәм үзенчәлекле булуы өчен көтеп ала. Россиянең төрле төбәкләреннән эшмәкәрләр безнең шәһәргә популяр товарлар белән бер рәттән яңаларында алып килде. Беренче тапкыр Чаллыда Удмуртия җитештерүчесеннән ит эшләнмәләре, Вьетнам чәе һәм кофесы, Кореядан косметика, киштәләрдә балык продукциясенең 100дән артык төре, оригиналь ит деликатеслары, тәмле тамакларга натураль десертлар. Удмуртиядан сөт продуктларының, абхаз сырларының, чәй һәм тәмлеткечләрнең киң ассортименты тәкъдим ителә. Шулай ук биредә үз киемнәрнең күп төрләре бар. Монголиядан кашемир эшләнмәләр, баш киемнәре, шәһәрдәшләрне фарсы япмалары, сумкалар, гарәп парфюмы, минераль косметика куандырачак. Шулай ук ярминкәгә килүчеләр өчен конкурс техникасы һәм товарлары уйнатылачак. Удмуртия күргәзмәләр үзәге шәһәрдәшләрне ярминкәгә көтеп кала. Ул 24 октябрьдә сәгать 10-да ачылачак. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән саубуллашам. Кичләрегез имин үтсен. Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей. Зимние 4500. Размеры до 72. Экспокама, проспект Московский, 140Б. Пора утепляться. Шубы, дубленки, головные уборы. Отличное качество и разумные цены. Мир меха в выставочном центре Экспокама. С 23 по 28 октября.